Татарстанда традицион инвалидлар 10 көнлеге бара. 10 декабрьгә кадәр республикада 1000 ярымнан артык чара оештырыла. Сәламәтлекләре шикләнгән кешеләр арасында спорт ярышлары уза, юристлар киңәшләр бирә, вакансиялар ярминкәсе дә була. Үй шартларында ярдәм итү, санаторийларда дәвалану, кирәкле күнекмәләр һәм махсус учреждениеләрдә төрле һөнәрләргә өйрәтү. Инвалидлар өчен ярдәм чаралары күп төрле. Алар аерым дата белән генә шикләнмәй. Көн сайын республика буенча 275 меңнән артык кеше дәүләт учреждениеләреннән дә, хәйрия оешмаларыннан да ярдәм ала. Ярдәм төрле, бәйрәмнәр оештырудан алып киемнәр тегүгә кадәр. Һәр кемнең үз проблемасы бар һәм ул җитди. Яшәү өчен проблемаларны хәл итәргә, нәрсәдә булса эшләргә, нәрсәдә булса уйлап табырга кирәк. Инвалидлар 10 көнлеге барышында Казанда 20дән артык спорт ярышы оештырыла. Казан Кремле тыюлыгында начар күрүчеләр өчен экскурсияләр була. Аларны ишарәләр ярдәмендә Кремль тарихы белән таныштыралар. Күчмә экскурсияләрдә планлаштырыла. Мир кинотеатрында һәм Әкият Курчак театрында төрле яшьтәге кешеләр өчен тематик фильмнар күрсәтелә. Всероссийский фестиваль для инвалидов по зрению, владельцев собак-проводников. 4 декабрьдә начар күрүчеләр, бөтенләй күрмәүчеләр өчен йөртүче этләр ярдәмендә үзенчәлекле бөтен Россия фестивале оештырыла. Шулай ук начар ишетүче яшьләр өчен 9-10 декабрьдә Казанда һөнәри осталык буенча ил чемпионаты уздырыла. Республиканың һәр районында ярминкәләр уза. Аларда мөмкинлекләре шикләнгән балаларның кул эшләре, сувенирлар сатыла. Ярминкәләрдә җыелган акча инвалидлар ихтыяҗларына тотыла. Фарис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.